Хәйерле кич. Дөнья статистикасы шуны күрсәтә, һәр көн Ират кулыннан 133 хатын-кыз үлә, ә күпмесе изылымының курбаны булып бәхетсез гомер кичерә. Айрылышканнан соң да курку хисе белән яшәүен дәвам итә. Соңгы арада еш ишетелә торган абьюзив мөнәсәбәтләр турында сөйләшергә булдык бүген. Абьюзер кем ул һәм аннан ничек котылырга дип атадылар редакторлар бүгенге тапшыруны. Без әйдәгез шушы темага җентекләп бер караш ташлап алыйк әле. Хәйерле кич. Ләйсән, сездән башлыйк әле. Менә сез узак вакыт социаль челтәрләрегездә элеккеге ирегезнең сезгә начарлык эшләп торганын, тынычлыкта калдырмаганын язасыз, әйтәсез. Бу нәрсә белән бәйле һәм менә үзегезнең тарихыгызны сөйләп китегез әле. Нинди аның нинди адымнары, үзенең нинди тотышы куркуда калдыра? Һәм шик кайда менә шул шик булды дип әйтик инде. Халыкка таратырга вакыт инде дигән шик. Бик узак вакыт сез моны әйтәсез. Һәм ихтибар итүче дә юк кебек. Менә бу ишен алышлай. Әйе, ихтибар итүче юк шикелле. 2 ел элек мин ирем белән аерылыштым. Һәммә хәзердә мине һәм балаларны куркытып йөри. Безнең арттан йөри. Әле һаман да фатир бүләбез. Без инде хәзер Верховный судка барып җиттек, әлхәмдүлләх. Шуңа күрә бик кешегә әйтәсем килә, кеше мине аңлар дип, кеше мине күрер дип, ләкин кеше күрми, менә кеше ярдәм дә итә алмый. Әйдәгез тарихын, шинтек әбрә, монда арттан калмый шалтырату, бәйләнү, шалтырату, бәйләнү, хатлар язу, мыскал итү, кимсетү, әллә нинди начар сүзләр миңа язу, безнең арттан машина белән бәлки күзәтеп йөрү. Әйе, күзәтеп йөрү. Мин монда да килгәндә куркып килдем. Шуңа күрә бергә гомер иткәндә нәрсәләр? Бергә гомер иткәндә без 12 ел турдык аның белән. 3 балагыз бар? 3 балам бар. И 2 баласы аныкы, бер балам минем беренче иремнән. И ул 2 ел элек әтисе үлгәчте, безне кимсетә башлады. Бізіне нашар сөзлер әйтә башлады, балаларға бейләне башлады. Зур олымға бейләніп, қинап, меңа да қолын көтеріп, мені шынды хәлілерге келе башлады. Сіз полицияға мұражағат еттіңіз бе? Полицияға мұражағат еттім. Ләкин бірсінде шынды хәл болды. Зур балайымны қинады да, мен полиция шақырдым. Полиция келгештім, полиция кірді де, әйті, өтірмәділер бет. Кешене үтірмәділер, нәрсе шақырдығыз. Мен әлі білеке бауларым бетінде, алар қорқалар, мен қорқам. Иремнің шул уақытта әйтілуші, мен өзімнің фатирда нәрсе тілім, шыны шылим. И полиция шығып кетті. Әмінә, сіз әйтесіз, арттан әлді қалмайдесіз, асыл мақсатын дейден. Нәрсеге ирешәсі келе ирегізнің? Кері қайтарасы келеме сізіні? Фатырыны кері қайтарасы келеме? Балаларға көбірі хаққа ие боласы келеме? Мақсатын дейді? Балалар тұрында анда бапші сүзде бармай, нешік балаларының хәлләрі, нешік нәрсе ашылар, нәрсе аларын шерлейлер ме? Анда бір сүзде ек. Анда мені ғына, мені кемсету, аннарсын әйдә бергә яшик дип, мені шынды... Монда ике түрлі фикер алайса, бұрык вақыттан кемсіту де бар, икінші яқта шуға яғада шушы ғайлы мәнсәбетлерін қайтару тілегі де ята. И анарсын фатирны алу мәселесі бар, мен өзім қазанда екі бөлмәлі квартирым бар, анаға кеуге шыққанда. Балаға, икінші балаға ұзғаш, мен әйтем квартирны, фатирны сатық та енді, үш бөлмәліні алығы енді. Ол әйтем, мен мақшам йоқ, И шул вақытта 2 миллионға 400-ға саттым өзімнің квартиріні, ол 400 беріп, үш бөлмені алдық. И шул вақытта мен роддомда жатқанда ол квартиріні өзіне яртысын язып қойған. Аннарсын ол балабыз өлді біздің шул вақытта. И мен енді аным бойынша ермедім. Шуңа көре айрылыш қаштым, мен аға айттым, менің дойлы мені шындай. Сенің дөлі шындай. Ол әйтті, юқ, менің дөлі бір... Ну, аңсы енді әйе, башқа мәселі. Әйе. Ол діндегі кіші ме? Ол діндегі кіші. Мұнсы мұна бігіректі құтыш құш. Сіз шариғат тілінде бұқақта сүйлеш қорағанағыз болды? Міне бардым, рахмет Хазіретін шақырғансыз. Міне шындай тоже не болды, бағалар білен мәшетке бардық.
Biz bilmedik ki, o bizden ortadan kovu veriyken, şu vaxtda o meşitke kirib kirdi de, bağlar bir korktular. Biz önce anda yaşamaydık anım bilen. İyi, min gittim imanğa, no, Hazretke. Hazretke gittim, Hazret beni... Saklağız Ali, pajalıstı, söyleşiniz Ali bu kişi bilen, biz anım bilen turmuyuz, biz indi ayrıldık bit indi anım bilen. İyi, miya Hazret etti, min sizge kısılmayım dedi, mene uzugüz dinde, uzugüz reşaydı. Qazığa kadar barış etmediniz? Qazığa barış etmediniz. Hazret, mene sizge söz birgen işi, mene Azomir'e sizden soruysum kile, işittigiz, kutuş kışxal, mene şunday işraklar kubdi bilesiz mi bizden? Respublika bizde. Ben işte sizin bir aralaşı dairegiz büyük zor. İşitkeniniz oldu mu? Ben min özüm de yine birinci nikahtan ayrılgaş. Hem mina yazışlar büyük buldu. Ben hatun kızlar arasında sosyal şirketlerde mina yazışlar buldu. Olar eli de yazıştıralar. Ben min çıkıp giterge korkam, ayrılarga korkam. Min koya var. Küp kına hatun kızlar yarısın yüreğiz jitken, kıyılığız var. Emre küp kına hatun kızlar koya baram min. Enke yanına koytalmayım. Anda bulay da oran yok. Balalar bile koya baram. Min boğalarını oşatırga küşüm yok, akşam yok. Hem bir küp hatun kızlar tüzerge mecbur bula şorasızlıktan. Şorasızlıktan. Lakin min mınday şurakta koya barığa bilmeu bilen nasıl şundi şartlarda yaşayını şağıştırıp korasan, mina kalsa bağlarım bile oramğa şıkıp kitu, kubka atışlarak. Birinciden sen bağlarının psikikasını saklap kalasın, özünün yanadan tırmış başlauğuna şanslar kubrek. Çünkü kolun, iki kolu ayağı isen sov bulan kişige iş tabu bugünkü künde mümkün. Hiç yuğu sosyal ülkede işlevşi bar bitinde sosyal şmek, kimlerde beytezdi? Rabotnikler, hizmetkarlar, eyi. Olarga müracaat etirge bula. Elbette polisinin ham hazretlerinin mina şuşulay deyip eytuğu mini şın kongulden gajeplendirdi. Çünkü bu kısılırga, yerden biterge tiyişli şırakta olar indi kolunu pişiratmak. Şitte buluyor. O şulğına, şulğına. Yok ise, mine Hazret kuşulup, eytir uzunun fikirin. Min Hazret bulmasam da, evet, min bu şırakta ne de bulsa yerden biterge tırşırayım. Şit kişi bulsam da. Zamira, sen uzun şıraşkanı buldun mu mine ideogiz bulun bile? Abuserlik bile, o bitin abuz, bir modunu söz bitin dilsin bu vaxtay mı? Onu tege, elegerek, onu tege, xoluqsız irdi beytə tırgın tiran bulanlar indi, elegerek bu ayvırna. Minim uzun abuz bile, şıraşırga turu kilmedi, min bar tek xiyanat bile, yolğan bile, tege, neşe gaitim indi, dünya yugun üzüme tartırga turu kilu, şundi qiyinlik bile, şıraşırga turu kildi. Lakin minim, tere yağım, dalimine mikim iken, etmeyim bir otna iki otna likine biz ne şey butırdık kofi şey butırdık o şitilden bolasın olup şok koşup koytırga mecbur buldu. Çünkü eybet işli min sen abi tere birini bireyim sen nerse kerek utır yat tur bar tınlamasan min sen oşatam sen beni tınlarga tiyir. Mene bu şulay kabiyuzunun bir türü. Mene şun yakından bilgen kişimden şu şulay söylüyor. Meyden bu bütün seriallarda gana bulatırgan ebir bitindi bu. Yok diye o seriallar filmden onun sujeti real tırmıştan. Mene bir sujet. Onlar ondaylar kub. İndi şiit ilden çöp koştup gitti. Ne miyden mişi koş aldın son sen. Sen kuzan getir misin? Min yartı yıl ezirlendim. Yartı yıl plan kurdum. Bu şırakta min nasıl işleyelim? Aeroportta min koya koş aldım. Seriallar dağışa. Seriallar dağışa. Min tınlayım minim mine. Şeş tüplerim terlep çıktı anda tınlağında. Meyden kutuş kış. Sen meyden şınnaf silisim misin? Meyden bu şınnan bulan hal mi? Min dik görem de sen de kaybere bedek aşan mısın da indi? Lekin bulan hal. Bulan hal de indi. Hazır de bala de atisin soru de indi. Mine oralaşası kile. Min de ikut arasında bala da kızganış. Bir tanlanmay bit indi. Eti teler opir. Vay tırmışta yaşadık. Bütün şartlarda var. Lekin bit bala ol abiyozluğunu. Sizin şirakta balalar da kızganışa korşu ziyan kurgan. Lekin bu şirakta balağa söz etmedir. Balanı bir kadirli. Lekin min intiga edirim de beyti indi. Lekin en iyi kişi intiga iken bala bəxitli bulanmay. Sultaniya hanım, emine şundan da abuzerdan kitu ul ağır mı? Elbette ağır. Nersesi bile? Abuzerlarını alarını tegeyteler bit. Üzgertip bulu bik sirek ışırak. Çünkü ağırtu tügül bu psikotip. Ol şulay terbiyelengen, ol şulay kile, gayleden. Üzüne
qoratta kish qullanğan bolsalar, ol indi özine qurban izlep şunga kish qullanı. Uşala indi özine. Uşala, uşala. Eyi. Eger de indi etisi, enisine qoratta tiranlıq körsetken bolsa, mında tiranlıq fizik yaqtan gana tügel. Ol bitele abuzer, abuz tirlişe bula, söz bilen de bula, fizik yaqtan da bula, mında jinsi münasebetler de kere, mında ekonomik yaqtan da. Bunlar bütünüsü de abuzuğa kırıcı. Soran irilerine de şunla kırdın mı? Elbette. Asıl yandılarını elge kırpmıştır hala. Bu da hala işin dikkat pikşürü bitirerek gerek. Şunlıktan mene şuşu balalar üstgeçinden son üzerine kurban izley. Her vakitte kurban kurban izley. Öz-özüne ışanmay. Mene biz etiyen ilerge eti güzel. Keş bul. Balanın neşik terbiyelerge etiyiş, gelişekte bizim olaylardan balalarımızın çıkmasın için. Balalarımızın yaratıp, alarını neşik var şulay kabul etip, hem de biz bitindi kubrak üstün koyabız özümüzde. Bala bilen bir dereceye tışırga gerek. Biz bit özümüzde üstte bulaştın. Olu biz, aha, bizden dereceye gitti. Bunda biz abi özür bulup çıkalımız balalarına korada. Elbette. Dürüst etesiz. Alay da bulurga mümkün. Çünkü biz anı sizmeyiz. Psikologiyaktan ol abi özür bulacak biz. Biz balalarımız için. Çünkü biz alardan talep ite biz balanın mümkünçiliğin istepte tutturga gerek. Buldram olanı, yuk olanı. Hem indi şunu isepte tutkanda, bala bilen sileşip, anlatıp, oku meselesine kilgende de balanın üst tilegin uyatırga kerek okuğa. Mene sülegende bik matur ol Sıttin apa, iyi mi? İyi şu. İyi mi? Onlar bilen bir tirle sileşesin deyip. Lekin, mene şu sileşemişler başına mene de utura. Biz bugün abuzerler, hem hümmen şuşu münasebet koydan kilip şığa, onlardan nişik soplanırga bula şulkakta sileşebiz. Eylegi stopşunun ikinci ilişinde, dağı da jintikləp, misallarda bu temanı aşığa tırışıq alı. Reklamadan son kuşularsız bizge. Hayırlı kiş, tağın bir kat, efirde Toyano noktası tapışırı. Bizim Tatarlarda bir kub məqallar bari mi? Yaman irini yaxşı hatın kışı iter digen. Qiyni demek yorata. Anlar bizim mentalite, terbiye, her vakit sabır bularga, tüzerge irete. Mine bunda eybirler belki bizim hatın kızlarını bir ne kadar bəxitsiz itedir, tüzüp yaşarga iretedir. Seyde, siz nerede de buluyuz? Şundan da biz terbiyeden, mentalitetten kile tırgan eybir mi? Ya, kubisi qırıf adetlerden de kile bizden hem büyük mühim ayırırga dinni, hem qırıf adetlerini. Mında bit aytıp gittiler, Türkiye'de de deyip, Müslüman illerinde deyip, bizden Tatarlarda da ul bar idi bit. Kızlar tuğanda, büyük yaratmayılar idi kız tuğanın, meselən, hatın kızlar buysunup yaşadılar. Lakin hazırgı Nerede yer tutmuş katır kilitirgan terbiye mi bu? Yok, yok. Ul ekologik tugel, ul bezapasnı tugelime. Hazır bizden kub gilimler var. Kure bile biz, ayıra bile biz. Ham aq bilen qaranı ayırganda özine nişik sena komfortna, nişik sena turu kile. Kimdir abuziv münasebetlerge kirgende, kimgadir ul norma. Hamalar şulay yaşaylar sabır itib, bir nərsə etmiş, alar ikinci tırmışını kurganları yok. Lakin kimdir stop etə ala da, granitsalarını kuya ala, ham alarga indi alar... Mənə sizin üzrəgizin stop digən ekən vaqtınız buldu mu? Buldu. Bu benim hazır, min işinci tapar kevdə. Alhamdulillah, bik bəxətli. İş bala bilen kevge çıxdım. Siz demək kim digəndə iki tapar indi stop digənsiz? Əyi. Alhamdulillah, tirli buldu vaqtlar. Birinci tapar stop digəndə, ikinci tapar mənə stop deyib etdilər. İş bala bilen qalğaş, alhamdulillah, özümdə dayanu nıqtası taptım. Özümdən тырмышыны үзгәртергә тырыштым. Үшенче балама 6 ай иде. Менә курыкмыйча чыгып киттегез. А? Курыкмыйча чыгып киттегез. Юк, мин үз өйимдә калдым. Миннән чыгып киттеләр. Вот. Һәм бу моментта минем тормышым бик үзгәрде. Мин үземнең тормышымны ничек үзгәрттем? 100% ка үзгәрттем. Беренчедән үз-үземне яраттым. Үз-үзем белән таныштым, яңадан үземнең хисләрем белән, үземнең яңа нидедер качество сыйфатларым белән таныштым. Бизнес ачтым, төрле өлкәләрдә эшләдем. Һәм хәзерге вакытта мин блогер, һәм психологка өйрәнеп, шундый хатыннарны андый хатыннар күп бу бик күп.
Бик көп. Менә бу сезнең ирегез бурылып киткән. Менә монда ишырақта бит менә. Андыйлар да бар бит. Калдырып китми торган. Бу вакыт-вакыт белән я бурылай, я кире кайтасы килә. Анда. Сонтания ханым, кабат сезгә сорау. Менә бәлки нинди хатын-кызлар алайса үзләренә тартып торалар менә шундый дурфа, тупас Менә шундый сүз әйтте ул, әйме, корбан корбанга тартыла диде. Һәм шундый сүз бар, шуннан да әгәр дә менә бу хатын үзенә карата шундый психологик, бәлки беренче чиратта нидер ышанмаучанлык диде. Ышанмаучанлыктан түгел әле. Бу хатын кызга абьюз нидер мөнәсәбәтләрдә була икән, димәк хатын кыз моны үзе дә ничектер тартып китерә дигән психологик нидер бер нигезләмә бар. Дөресме ул? Тартып китерә, әйе, дөрес. Чөнки хатын кызында бер кадәр бар гаебе монда. Кемгәдер ул әлбәттә норма, дөрес әйтеп китте. Сәйдә менә хәзер кем өчендер менә бу абьюз булу аның өстеннән корбан булып яшәү норма. Ул шул. Әлеге дә баягы шушы кызның бала чагыннан килергә мөмкин ул аның да. Әлбәттә, аны шулай буйсындырып яшәгәннәр, ул буйсынган. Безнең бит инде гаиләләрдә бик күп андый хәлләр. Минемчә генә эшләргә тиеш баланың фикере Монда исәпкә алынмый. Шунлыктан үзен әйтә алмый ул. Менә әзме күпме миндә каршылыклы сорау туа. Менә мәсәлән без кечкенә чакта ярар безне әни белән дә әни үстерделәр, әйме? Без әнинең бер карашыннан куркадык. Бер генә карыйдыр, без шым буладыр. Мин ул абьюзлык булмагандыр дип уйлыйм, тәрбиянең бер ни. Безнең үзебезнең фикер. Әни өчен ират, әни өчен алайса ират нәмәләр шулай бер шым каравы хәзер абьюз дип кабул ителә. Менә шул сүзне әйтәм. Әнидән ярый, ирең булай итерсә инде абьюз. Юк, менә юк, юк, менә бит фикер яңгырады. Хатын кыз менә шушы буйсынуны тыеп утып үсә икән. Без бит менә буйсынып үстек менә. Әнигә буйсын хәзер дә, мин хәзер дә әнинең бер карашыннан куркам. Мин хәзер әтидән куркам. Әни белән әти карашы икенче. Менә аңлашылды хәзер әйе. Әгәр дә әни белән хатын кыз тарафыннан булган икән, ансаның башка нәрсә. Менә сез малайларга карата гына тискәре йогынты ясый. Шулаймы? Әнинең абьюзы. Әгәр дә кызга әтисе шулай булса, гел тиге Кызга да бу модель норма була һәм үзе шушы модельне эзли гаиләсендә. Әйе, әлбәттә, иң беренче бала, кыз бала өчен ират әти. Ул шуны эзли. Аның өчен ул норма. Психотиплы кешегә тартыла. Хәтта үзе дә сизмәстән ул азы зыян күрә, ләкин шушындый ират белән генә гаилә кора ала килеп чыга. Аларның бит ул абьюзлар бит алар урамда аларга карасаң, алар бит шундый матур сөйләшә, алар бик итагатьле. Аларга кара, ой, синең ирең шул хәтлек акыллы дип әйтәләр. Менә мин күпме кешеләрне беләм. Мин үзем әйтәм, кит инде ул шундый мәни дим, алдысыңдыр дип әйткәнем бар. Сонда ханым әйтеп күрсәтте бит инде, шуннан да комплекслары булган кеше гаиләсендә. Алар социаль яктан лабил була, аларның теге кәефләре үзгәрүчән. Бер карасаң алар тиран, икенче карасаң алар бик тәмле телле кешеләр. Минем дә әйтәсем килә. Хатынны кайтарыр өчен алар нәрсә генә эшләми. Әйе, аерылган вакытта кеше әйтә сиңа, у бит шундый әйбәт, ничек син аңадан аерыласың, диләр. Исең гаепле, әйтәсең үзеңне, мин гаепледер инде. Мин ярар инде, әзрәк түзеп яшыйм инде, дим инде. Җәмәгат, монда студиядә ике генә ират, ир генә ират һәм биш хатын-кыз булмаган. Абьюз барамы? Ике генә минут иратларга да бирек мөмкинлек булса, әйме? Һәм бәлки ситуацияга икенче якында карап карыйк. Без хәзерге ситуацияларны, хәзерге сезнең булган очракларны без исәп тәге аңладык, ләкин төрлесе була бит. Бүгенге көндә шундый фикер уянып киләйме, бигрәк тә иратларда. Элегрәк абьюз дигән сүзне шуннан да телгә дә алмаганнар. Ул элек ул күренеш булганмы? Яисә ул турда әйтмәгәннәрме? Хәзер абьюзны да абьюз диләр. Аз гына шуннан да гаиләдә ир ат итеп үзен күрсәтергә теләгән ир атны да абьюзлыкта гаепләргә генә торалар. Һәм менә моның да ниндидер бер ике яклы карашылырга тиештер бит, хәзрәт. Бер акыллы фикер әйтегез әле. Менә бу тема шуның кадәр тирән, җитди, катлаулы һәм зур, әлбәттә шушы тапшыру кысаларында гына аны инде бөтен якларын ачыклап бетерү мөмкин түгел. Тикшереп бетерү булмаячак. Тикшереп бетерү булмаячак. Һәм шунысы бар, менә мин әлбәттә монда килешкән фикерләр дә бар, каршылыклы фикерләр дә бар. Әлбәттә инде каршылыклы фикерләр мәсьәләсендә менә дин, әгәр дә инде мин хәзрәт буларак дин өлкәсендә ибет. Мин менә бу мәсьәләне үстән караганда, менә бу яссылыкта тирәнтен кермиш караганда ике ягын, ике ягын күрәм, ике төп сәбәбен күрәм. Бер саны менә инде безнең остазыбыз, психолог ханыбыз әйтеп үтте, бу инде тәрбия мәсьәләсендә. Мин моңа тулысынча килешәм. Бу чыннан да шулай, дин күзлегеннән караганда да бу шулай. Чөнки әгәр дә менә дин мисалыннан китергән вакытта ничек булырга тиеш соң? Менә безнең беренче кунагыбыз сөйләгән вакытта мәчеткә керүе, хәзрәтнең инде кулын тыгырга һәм монда әйткәнчә пишратырга теләмәве хакка туры киләме, юкмы?
Мында әйткәнемчә һәр ишракны аерым карарга кирәк. Конкрет менә бу ишрактан күз аткан вакытта мин уйлыйм, бу дөрес булмаган дип. Гомумән алганда диндә хатын-кыз белән ират нинди соң? Чыннан да хатын-кыз түбәнрәкме? Ират зурыракмы? Психология ягыннан караганда, нейрофизиология ягыннан караганда аларның аермалары бармы? Әйе, мин 150 кило күтәргән мөмкин, мин хатын күтәргән мөмкин 35 кило. Бу турда сүз дә бармый. Бу яктан әйе, чыннан да шулай. Әмма дә ләкин хукук буенча карагыз Коръәннең генә аятын. Менә мин шушында әгәр дә шу топшын тыңлыйлар икән, менә шушы хатыннарына кимчелекле караш, үзләрен ниндидер бер патша кебек тотучыларга ике мисал китерәсем килә. Беренчедән Коръәни Кәримдә Хатыннар сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, алар белән лаеклы итеп торыгыз ди. Бу әмер һәрбер мөселман иратына, һәрбер мөселман кешесенә бу әмер хатыннарыгыз белән лаеклы торыгыз ди. Пәйгамбәрбез үзенең хәдисендә әйтә, сезнең иң яхшыгыз ди, мөселман ирләренә әйткән, миңа әйткән, энемә әйткән, минең кардәшләремә әйткән шулай бит. Иң яхшыгыз дигән үзенең гаиләсенә иң яхшы мөнәсәбәттә булганыгыз дигән. Асылда бар әйе менә шулай булырга тиеш. Безгә Турцияда, Гарәбстанда күрсәткеч булып тормый. Әңә карасаң, Америкада һәр секунд саен нишәдер анда иракка карата дигән хатын-кызга кадан бит шуны гаделлек өчен әйтеп үтәргә кирәк. Абьюз ике төрле була. Менә Америка бу яктан инде хәзер устардылар, хәзер иратлар гаепли башлады хатын-кызлар. Хатын-кыз тарафыннан да абьюз бар. Ирләр тарафыннан да абьюз бар. Әйе, ике төрле абьюз була. Шуңа күрә ахырга нәтиҗә нинди чыгарга мөмкин? Дөреслектә ничек булырга тиеш дигән вакытта мин әйттем, Аллаһ Таала лаеклы торырга куша. Һәм менә бу беләсезме, тәрбия, әдәп, әхлак һәм психология. Менә шул эш әйбер. Менә нинди генә зур темаларны күтәрсәк тәген, кешенең күңеленә, аның акылына, психологиясына кайтып кала бөтен мәсьәлә. Зур глобаль әйберләр дә менә шушы кичкенә генә йөрәк дигән, күңел дигән, акыл дигән безнең инде психологиядан башлана. Һәм менә бер мисал үтеп китерәсем килә. Безнең бит инде менә кардәшләребез, мөселманнар мисал итеп китергә яраталар сәхабәләрне. Беләсезме, шундый теге кырыс булган Гомәр, Гомәрнең күз карашыннан хатын-кызлар түгел, теге бала чагалардагын куркып торган, ләкин ул булган бик гадел кеше. Әйтә торган булганнар Гомәр үлде, гаделлек тә үлде дип. Менә ул вакытта сәхабәләр хатыннарыннан башка базарга чыгып, ислимай да сатып алмаганнар. Бу хакыйкат. Алар булганнар иде. Алар булганнар иде пси баласы, урамда булганнар арыстан, хәзер киресенчә. Без иде арыслан, ә урамда пси баласы. Алай булырга тиеш түгел. Гаиләм, Аллаһ Тәгалә миңа моны бит һәр акыллы мөселман гына түгел, кеше аңларга тиеш. Менә никах укыйбыз без. Мин яшьләргә әйтәм, алты киңәш бирәм. Мин әйтәм, арагызда булсын иң беренче иман дим, дин дим, хөрмәт, гыйлем, мәхәббәт, әтиәни һәм туганнар. Менә шул вакытта мин кияүгә, без инде бу турыда сөйләшкән иде, тапшыру башланыр алдыннан сорау бирәм, лаеклы ничек тору дигән вакытта инде тизеп китәләр инде. Ә мин әйтәм, бик гади бер мисал, менә кызың белән ничек мөгамәлә кылып корып телүен теләсәң, кияүеңнең дим кияүгә әйтәм инде, яшь кияүгә. Син дә үзеңнең хатының белән шундый мөнәсәбәт корып тор дим. Шуңа күрә менә бу күзәтеп йөрүләр, хатынга ирек бирмәүләр, бу ислам диненең и хәрефенә дә якын да килә, асылда дөреслектә туры килә торган әйбер түгел. Һәм хәтта аерылган вакытта да, менә Талак сүрәсе бар, хәтта Коръәни Кәримдә әйтә бит. Аллаһ Таала рөхсәт итә, ләкин инде ул иң яхшы тиш врачы кебек, менә яхшы тиш врачы соңга кадәр, минутка кадәр тишне саклап калу яклы. Дин дә нәкъ шулай. Әлбәттә, без гаиләне саклап калу яклы, бу ценность, бу кыйммәт, чөнки дәүләтебезнең ныклыгы гаиләнең ныклыгыннан тора, шундагы алган тәрбиядән тора. Безнең бөтен безнең җәмгыятьтәге торышыбыз, халатыбыз. Һәм Талак сүрәсендә дә Аллаһ Тәгалә аерылган вакытта, әгәр дә резюмировать итеп әйтсәң, Талак сүрәсен, аерыласыз икән, кеше аерылышыгыз ди. Кимсетүләр, оятсыз сүзләр әйтүләр, булар мәсхәрә кылулар мөселман кешесенә хас әйбер бөтенләй түгел. Бу кеше ислам киемен кигән, ләкин менә шушы балачакта алган шушы абьюзерствомы, аның комплекслары да моны әле ислам дине тышкы кыяфәтендә генә, менә бу бугаздан ары калибкә кермәгән. Шуңа күрә бу турыда пәйгамбәрбез дә әйткән, хакыйкатьтә менә ничек булырга тиеш дигән вакытта, әлбәттә, бу бернинди дә шәригать канунларына, кысаларына сыймый. Менә бу нуктада мөгаен саубулашыр без шуннан да кемгәдер аеруча хатын кызга начарлык эшләгән вакытта аның да кемнеңдер кадерле баласы икәнен онытмагыз. Менә икенче тапшыруда хатын-кыз ягыннан абьюз турында да сөйләшеп алырбыз. Сау булып торыгыз.